13 июльдә Мәсетле районында Қошсоруы ейіні бұдырға тұра, оның үдінселіктері хақында Қошсоруы Қорбашы Әхмәтнур Әбубәкир ұлы Хафизов һәм Төбәгара фольклор байрамының режиссері Искәндәр Мөхәммәдянов мән әңгәмәләшәбез. Хәйерле иртә. Хәйерле иртә. Әхмәтнур Әбубәкир ұлы, ең башта Қошсоруы қайсы тарафтарда яшәуі турында һөйләгедер һәм нинди ыру гомумән? Қошсоруы вәкилдәре Башқұртстанның төньяк көншығысында һәм Сүктөс өлкәһенең көньяк райондарында урнашкан. Бұрындан шулай тургандыр инде. Кыйга районында безнең бер авылыбыз бар, Балакатайда 5 авылыбыз бар. Безнең Мәсетле районында 16 авыл һәм Сүктөс өлкәһендә 18 авыл. Зур гына ару ханага. Бүгенге Қошсоруын ейінен үткәрер алдынан без фәнни конференциялар үткәрдек. Үдебедің арудың вәкилдерін ейіп, біз қайдан, біз қайсан екеніміз таныштық. Бізге бұл эшләргә бик файда итте. Салават Хамидуллин китабы, Қошсоруы китабы турында бізге еңелрәк булды. Шайтып, бүгін 13 июльгә шул бүтін ауылдардың вәкилдерін ейіп, қонақ булмакчы булабыз инде. Асапта зур сара үткәргә торагыз һәм ошо сараның режиссеры Искәндәр әйтәле һәм ниндирәк йыйын касан уда һәм ул нимә һәман үзенчәлекле һәм һиңә яшь булуына карамастан ошондай зур яуаплылык өстәлгән режиссер булырга һәм һәлә үтәле нинди программа каралган? Башкорт рухы байрамы Башкортстандың бай мәдәни мирасын һаклау һәм популярлаштыру өчен мөһим вакыйга булып тора. Ул республикабыздың Хозур табигатьле Мәсетле районы Абанак авылында 13 июль удаса. Быел Төбәкара фольклор байрамыбыз безнең Рәсәйдә гаилә, Башкортстанда Бөтен дөнья башкортлары курултайы тарафыннан игълан ителгән яшьтәр елы сектәрендә һәм башкорт халкының бөек улы безнең якташыбыз дип әйтсәк тә була, Салават Юлаевның 270 еллыгы уңаеннан оештырылачак. Тәүге тапкыр бүгенге көндә зур йыйын 2021 елда үтте. Ул башкорт тарихы елы сектәрендә узгарылды. Был райондың истимагый һәм мәдәни тормышында сагы вакыйгаларның бере дип әйтермен. Байрам районда гына түгел, республикала мөһим сара булып тора. Быел йыйын табигать кысагында үтәсәк, бунан алда йыйын Асык яланда 100 ел элек Мөхәммәдхай Гүзәиров менән генә үткәрелгән. Һәм программага күсеп китәйек. Төп бәйгеләребезнең береһе ул без кошсылар гайрәтлебез конкурсы. Башкортстандың төрле районнарынан һәм күрше төбәкләрдән килгән катнашучылар үзләренең сагы, үзенчәлекле сыгыштарын тәкъдим итеп, фольклор юлларының байлыгын күрһәтеп, Кошсы батыры һәм Кошсы халыгы титулына керешәсәк. Шуннан Салават Юлаев рухына багышланган мөнәҗәт һөйләү, Кошсыларның карһүз остаһы бәйгеһе һәм гаилә елы сектәрендә Кошсындың өлгөле гаиләһе конкурсы узгарылса. Шулай ук Салбогаттар аша театралаштырылган тамашаһы, Башкорт тирмәләре фестивале, Башкорт күп бәйгеһе буенча Һунарсыл Кошсылар дигән асык турнир һәм сәнгать осталары концерты тәкъдим ителәчәк. Бунан тыш, байрам кунактарын традицион һөнәрләр буенча мавыктыргыс осталык дәресләре, милли ашауды тәмләп карау, шулай ук фольклор коллективларының сагы сыгыштары көтеләчәк. Ысынапта бик едди әдерлек каралган икән, тыңлап кына торганда ла бер көнгә хәйер микән дигән һорауда хатта туды һәм дә инде ошо Кошсы ыруы дигәс тә безнең милләтебездә ырудар күп һәм һезнең ошо Кошсы ыруына хас булган ниндидер гореф-гадәттәр, йолалар турында Әхмәтнур ага һөйләп үтегез әле. Ысында да буаттар буена йыйылган бит гореф-гадәттәр, буаттар буена. Шул килеп буаттар буена йыйылган гадәтләребезне безгә күрсәтергә тырышабыз инде. Безнең гербыбызда да кош тора, үзебезнең дә исемебез кош. Без бурындан Һунарсылар булганбыз. Алар бүгенге вакытта күсеп киттек игенчелеккә әйтәйек. Шул буаттар буена йыйылган юлларыбызны күрсәтергә кирәк инде. Безнең небеге
бір үдебізге генә хас булган әйберләре бар. Кара фунта хатын кызлар киемендә кара фунта тегелгән, сигелгән Тамбурлы сигелгән. Тамбурлы сигелгән. Бу бездә генә хас дөнья башкортларга, бөтенләргә. Шуннан соң безнең үдебезнең ашуга осталыгы күрсәтергә кирәк. Үдебезнең Ермонга осталыгы күрсәтергә кирәк. Безнең Орындан үдебезнең яхшыгына эшләп, Роберт агай, булмаса Роберт агай Загритның эшен дәвам итәргә кирәк. Бу Башкортстанда билдәле битендә булмаса аның Ратмир агай Бәдеттин үдегенә ни тора, бейүсе халык Башкортстан халык артисты. Безнең үдебезгә хас булган парга буткаһы Сук тарату. туй вакытында суктар тарату бездә генә хас булган шундыйлар битендә күрсәтергә кирәк. Кәкүк сайын һуңгы вакытта матур әйтеп үткәреп барабыз. Безгә үзебезнең балаларга яшь буынга борындан гыйл кигән шул кунакчылыгыбызды күрсәтергә йыйынгабыз да инде. Газетне журналга булмай, натуральный төбәтен орыс әйткәндә шуны күрсәтергә кирәк тырышабыз инде. Туй еллары бездә бик матур элегердән бирне йыю туйда сук тарату әйтеп киттемде. Шуны һуңгы вакытта хатын кызлар сабиттар күрсәтер инде. Ертеш тарату шундай үзебезнең хас булган елларда күрсәтергә тырышабыз инде без. Аслапта бик үзенчәлекле юлалар бар икән, бигрәк тә ошо туй юлаларына тукталганда, һәм дә төп максат ул әлбәттә киләсәк буынга ошо эшләрде һәм белү максаты менән эшләнгән сара, һәм ошо сараның режиссеры Искәндәр әйтәле, яшьләргә лә бер фәһем булып яңгырар, чөнки һин үзең яшең һәм ошо байрамның хәзер режиссеры ла, һәм үзеңнең кисерешләреңдә һөйләл, ни өчен яшьләр ошо ыру турында, үзенең тамгаһы турында белергә тиеш, нисек уйлыйсың? Һинең фикерең? Минең фикеремсә, без ыруларда белергә тиешбез, чөнки был беренчедән безнең тарихыбыз, без үзебезнең тарихыбызны белергә, өйрәнергә тиешбез, чөнки без үзебезнең тарихыбызга таянып, алдагы үзебезнең планнарыбызны карабыз дип әйтермен. Яхшы. Безгә шуны шатландыра. Безнең ырыубызның хәрәкәтендә яшьләр дә катнаша башлады. Без әле башта гына торабыз, яңа башлап кына торабыз. Киләчәктә дә без яшьләргә ышанабыз. Буны тарих төпкендә кереп, үзебезнең борынгы шәхесләребезне белеп, шуны күтәреп чыгарга кирәк. Яшьләр тотынгас бик яхшы дип аңлыйм. Һәм үзенчәлекләребезнең, ошо безнең йыйыныбызның үзенчәлекләре ул ыру вәкилләрен бер-бере менән таныштыру, чөнки безнең ырулдашларыбыз чит өлкәләрдә яшәй, алдагы көндәргә максаттар кую. Нәселебезнең милли үзенчәлекләрен һәм юлларын, тарихын, көнкүрешен истә тоту, республиканың төрле районнарыннан, Рәсәйнең төбәкләреннән катнашучыларны берләштергән байрам атмосфераһын булдыру дигән максаттар тора. Һәм иң зур максатыбыз ул әлбәттә балаларны һәм яшьләрне байрамдан безнең театралаштырган тамаша үтә бит инде, һәм оештыруда ялеп итү. Аслапта төпле максат куелган һәм Әхмәтур Әбүбәкир улы, ырылдашларыгызны сакырып нинди теләктәр булыр һездән? Әйдә тыңлайык. Минең бер генә теләгем бар. Ырылдашны сакырып, яшь буынга күрсәтү. Без 70 ел буена онытып киткәнек ырылдарыбызды. Кайсы чагда кайсы милләттән икәнбезне белмәйдек, кайсы осакта кайсы ырылдан икәнне белмәйдек. Менә шуны безгә бер төпләп бейеп, яңадан яшь буынга безгә калдырып. Минең бер генә теләгем. Бер генә теләк булһа ла, ул бик төпле тигәрәк һәм мөһим теләкләрнең береһе, һәм 13 июльдә Кошсы ырыуы үтә, йыйыны нисәлә башлана һәм алдан кайдалар өндәшергә кирәк, мәллә киләһең дә ошо байрамга кушылып китәһеңме? Искәндәр. Киләһең дә безнең менән матур итеп байрам итәһең. Байрамыбыз сәгать 10-да башланмасак, баргызла көтеп калабыз. Рәхмәт итегез.
Барыдылар рәхим итеге деп сақырабыз. 13 июльдә Кош ырыуы йыйыны сәгать 10-да башланасак, рәхим итеге деп барыһында сақырабыз һәм дә инде әңгәмәдагында егеттерһезгә ҙур рәхмәт һәм эшегеҙҙә уңыштар теләйбеҙ. Бай тарихлы ырыу тураһында бөгөн шундай белергә форсат тейҙе һәм инде нимә әйтәбеҙ? Тарихын белгән генә халыҡтың киләсәге бар тиҙәр.